Hayırlı kеш efirde oğlaklar studiyada мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышты. Ақша болса, іште бар. Исенсев ауыл жерлігі өзара салым хисабына күлемлі ішлер башқарған. Milli proyektlar məktəblərini zamançı cihazlar bilan təmin etdi. Tadbirlər məktəbində üsüş nöqtəsi üzəgi açıldı. Dünyaya tinchlik tilab, Müslim Garmoniya yugurishi ismli xalqaro fakel estafetaсын qabul etdi. Hozirgi ham boshqa voqealar haqida to'liq. Uzgan jumgada 5 avul җирлегендә авыл башлыклары сайланды. Баланлы авыл җирлеге башлыгы итеп Илгиза Гыйлфанова ва Рашбаш авыл җирлеге башлыгы итеп Зульфия Галиева билгеләнде. Милләттамак авыл җирлегенә башлык итеп Розилә Насифуллина, Михайловка авыл җирлегенә Нәҗимә Рашупкина куелды. Мөтәрә авыл җирлеге башлыгы Илдус Шамгонов. Авыл җирлегендә эшне оештыруда һәм алып баруда үзара салым программасының ярдәме зур. Исенсев авыл җирлегендә үзара салым 447 мең сум күләмендә җыелган. Әлеге сумма хөкүмәт ярдәме белән 4 тапкыр арттырылып 2 миллион 235 мең сум тәшкил иткән. Шактый зур сумма кебек әмма планлаштырылган эшләрдә күп һәм чыгымлы. Гаиләдә кеше саны күбрәк булган саен чыгымнар да пропорциональ рәвештә арта. Авыл җирлекләрендә дә шулай. Исенсев авыл җирлегендә үзара салым хисабына башкарылучы эшләр турында Наиля Салахова репортажында. Birinci iş etip Maribüler avılının bir uramında tulsınca яңа су liniyası alıştırıla. İski Seyit avılında da halk müracaatını iste tutup 200 metr uzunluğundağı uramga su kirtkenler. Gümümen 800 metr su trassısı yaңартылған. İki avılga 3 yangın söndürü gidrantı urnaştırılgan. Bugün жерlikte su bilen teyimin etü meselesi 90%'a hal etilgen. Maribüler avılında yılda bizning su sistemasi problema bulup kalayı. Yılda turbalar tişilip, sular ağıp yatıp, kişileri ağır hallerde kalalar. Hazır indi bu su problemisi bu uramda kuzgalmaz dep oylayız indi. Biz min rahmetli jirli üzülerimizge, ağıl halkına hem bunu işlegen uyuşmağa. Biz suğa tilmirip yaşadık menimçe özümüzün işgalında skvajina bulsa da kuruluk yılını onda skvajinada su bitti. Sonu indi tege baştağı uramga su barıp alırga kerek buldu. Ondan apıp aytkan su bilen gene indi mallarını korap bakşаны korap bulmay. Biz indi Oğul Совета жерligine bu su meselesinde bizge yardam etken üçün rahmetli. Kuanıp kullanırga yazsın indi. Oğul halkının üzerine ötken ikinci mesele yollar. Totbular avılının Nabirşinay uramında 980 metr aralıkta yol tegizlenip gravit düşelgen. Uramlarını yoqtırtı da üzere salım hesabına başkarıla. Şu bulenlerinde şul hesaptan şaptırabızdı İsensif avıl jerligi başlığı İrşad Salihov. Mine bizim kaldı hadir otlarını korap çıkı. Hem indi kışkını yollarını korap, oradan istatıp duru. İçine kaldı akşa. Şunu sanaytan kileyinde Mine bizim tüp işimiz uzara salımda en birinci sırada taratırıştan ben son yıllarda neye? Mine şu suğa 6 oğulun remontlarına bitti. 6 oğul почти 90% su trassısı alışında son yıllarda. Bizim köp kalmadı kadar. Hem indi yollarga ihtibar ettik. Yollar indi kadar Allah'a şükür. Яңа Сәйит авылы халкы сорауы буенча асфальт юлга ясалма калкулыклар унаштыралар. Марибүләр, Тотбүләр, Яңа Сәйит авылларында балалар мәйданчыклар ясалган. Авылны юллы сул иткән подрядчы оешма җитәкчеләре Наил Хусайновка, Илдар Абдуллинга авыл халкы бик рәхмәтле. Үзара салым авырлык белән җыелса да, нәтиҗәсе күз алдында. Акча булса, эше дә табыла. Киләсе елга җыелачак үзара салым акчасына башкарылачак эшләр планлаштырылган инде. Наиля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Алга таба, катыкын күреш калдыкларын җыю мәсьәләсе актуальлыгын югалтмый. Моңа кадәр шүпшәрне юк итү мәсьәләсен кем ничек булдыралы, шулай хәл итте. Кәгазь шүпрәк ишеккән күреш калдыклары мунча мишләрендә яисә махсус савытларда яндырылды. Бәрәңге сабакларын өеп яндырып ширемә орнына файдаландык. Хәзер исә бөтен калдык пыстыкны атна сайын шүп машинасы килеп ала. Проблема хәл ителгән кебек, әмма шүп җыйган өчен түләү мәсьәләсе ачыклык кертүне сорый. Шүп җыю оештырылганнан бирле халык әлеге уңайлыклардан бик теләп файдалана. Шулай да шүп җыйган өчен түләргә кирәклеген һәркем дә аңлап бетерми ахрысы. Каты көн күреш калдыкларын җыючы Грин оешмасына районның 8 миллионнан артык әҗәте җыелган. Авыл җирлекләре башлыклары һәм Грин вәкилләре катнашында барган җыелышта сүз шул хакта барды. Грин вәкиле Гөлнара Галимова бурычлыларның күпчелегенең шәхси йортта яшәүчеләр булуын билгеләп үтте.
И когда они соберут справки, проблем нет, пожалуйста. Естественно, это все в законодательстве прописано, и здесь никогда не было препятствий со стороны Green. Башкарма комитет җитәкчесе Ирек Залихҗанов Green тоешмасы вәкиле белән график нигезендә һәр авыл җирлегенә барып мәсьәләгә ачыклык кертергә дигән тәкъдим белән чыкты. Biz üç tarafından kimler kulügen, kimlerin iddiaları var, soruları var. Bunu eşitlerge hiçbir bizim yaktan, bizim arayında bağlaşlı yakından, Amerika'dan представитель alıp, her avul жилегine çıkar, bana şu şehirde işlerek. Green вәкилләре авыл башлыкларына методик ярдәмлек калдырды. Шуның нигезендә документлар җыярга һәм җаваплы оешмаларга җиткергә кирәк булачак. Беренче рейд Иске Карамалау җирлегендә узачак. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Өсеш ноктасы милли проекты нигезендә мәктәпләрдә кабинетлар җиһазлана. Проект нигезендә Мөслим урта мәктәбе, лицей, гимназия, Күбәк һәм Михайловка мәктәпләрендә махсус кабинетлар эшли башлады. Кабинетлар цифрлы, гуманитар, табигый фәннәр, технология юнәлешләрендә җиһазлана. Тотбүләр мәктәбендә дә үсеш ноктасы үзәге ачылды. Тотбүләр мәктәбендә мәгариф үзәге химия, биология, физика өлкәсен кулашлый. Мәктәпкә программа нигезендә җиһазлар, проекторлар, ноутбуклар кайтарылган. Без барганда укучылар чибен аягын микроскоп аша зурайтып карыйлар иде. Бу көнне укытучы бөҗәкләрнең аяк аппараты темасына лаборатор эш алымнарын өйрәтте. 44 лаборатор эше алабыз. Һәм зурайту мөмкинлеген беренче микроскоп ярдәмендә тәсәйинди биология фәненнән мөмкинлекләр безгә күбрәк булачак. Чөнки күзәтү именно бара үсемлекләрне, кошларны һәм бөҗәкләрне. Шушы мөмкинлекләр беренче лаборатория. Үсеш ноктасы базасында билгеле фәннәр буенча дәресләр, дәрестән тыш эшчәнлек кысаларында эшлекле уеннар, тренинглар үткәрү дә күздә тотыла. Бу безнең өчен инде искитмәле зур бүләк булды. 15-16 елларда капиталь ремонттан соң безнең мәктәбебез үзенең төзелешен күлмәк киеп, матур итеп үзгәртте. Инде лаборатория, инде дәресләр үткәрү өчен әле бик зур мөмкинлекләр булмаган иде. Без инде моны сөенеп кабул иттек. Инде моны максатча кулланырга кирәк. Инде укучыларыбыз Алла белсә, билем үрләрдән тагын да югарырак яула дигән өметтә калабыз без. Менә безнең мәктәптә точка роста кабинетлары барлыкка килде. Анда бик күп төрле яңа приборлар кайтты һәм җиһаз һәм безгә бу бик ошады. Үзем программирование ягыннан һәм робототехника буенча китмәкче булам. Безгә бу үсеш ноктасы бүлмәләре инде бик күп мөмкинлекләр ача. Әле башка мәктәпләргә күреп без моның белән соклана идек. Хәзер инде үзебезнең мәктәптә дә бу бүлмәләрне эшләделәр. Без бик тә рәхмәтле инде. Әле бу бүлмәләр аның хәтле булыр дип уйламаган идек. Шуның хәтле матур әмнәфтинде төрле сурәтләр сурәтләнгән. Үсеш ноктасы исеменнән үк күренгәнчә, гомуми белем бирүнең сыйфатын күтәрү өчен шартлар формалаштыруны күз алдында тота. Үсеш ноктасы һәр укучының үсештә булуын тели. Лилия Шәймиева, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. 2022-23 уку елында мәктәпләрдә берничә яңалык кертелде. Хәзер атна сайын дүшәмбе көнне иртәнге линейкада гимн уйный. Гимн астында тантаналы төстә Россия, Татарстан һәм Мөслим флаглары күтәрелә. Һәм шимбә көнне төшерелә. Бу Россия мәгариф министрлыгы имзалаган Россия Федерациясының дәүләт символларын куллану турында хаты нигезендә үткәрелә. Флаг күтәрү мәктәпләрдә генә түгел, балаларның ял һәм сәламәтләндерү оешмаларында да гамәлгә керде. Шул хакта тулырак халдагы сюжетта. Мөслим лицейында яшь армиячылар формасын кигән өлкән класс укучылары хәрбиләрчә түз басып байракларны алып керде. Махсус флагштокларга беркетеп, гимн астында флагларны күтәрделәр. Байрак күтәрү мөмкинлеге җәмәгать эшләрендә актив катнашучы, яхшы укучы үзен үрнәк яктан күрсәтүчеләргә генә бирелә. Киләсе атнада бу вазифа башка укучыларга йөкләнәчәк. Бу уку елының иң зур яңалыгы ул һәр дүшәмбе дәүләт флагларын күтәрү һәм дәүләт гимннарын тыңлау булып тора. Укучыларыбыз белән без бу эшне бер группа укучылар белән тышта, инде башка укучылар белән мәктәп эчендә башкарабыз. Бу гамәл укучыларыбызда патриотик хисләр тәрбияли, аларда ватанпәрвәрлек хисләре тәрбияләп, укучыларыбызны инде чын дәүләтебезнең чын гражданиннары итеп таныта. Моннан тыш һәр дүшәмбе Россия мәгариф министрлыгы проектын тормышка ашыру йөзеннән иң мөһим мәсьәләләр турында сөйләшүләр исемле класс сәгатьләре уза. Класс сәгатьләре 1-1 сыйныфлар өчен үткәрелә. Бу да безнең дүшәмбе көннәренә үткәрелә торган класс сәгатьләре булып торалар.
Müslüm için indi ol zor yanlılık dep de etmesem, çünkü bizning özübizning de edeplik dersleri, turmuş dersleri var idi. Ne şu derslerinin temaları bilen köpçülük temalar tengel kileler. Derslerine klas yetakçımız İlber Demirovna uzdura. Bugün 3. ders bulacak. Derste öz fikrimizni aytып, бүтәннәрнең ни уйлаганын тыңлап, укытучыбыздан киңәшләр алып, дәресләрне бик файдалы үткәрәбез. Мәгариф идарәсе тәкъдиме белән марш сәгатьләрдә оештырыла. 1-11 класслар өчен атнага бер тапкыр практик дәресләр үткәрелә. Укучылар дәрестән соң стройда йөрергә өйрәнә. Безнең тагын бер яңалык, ул марш сәгате. Аны безгә обыжы укытучы Тахир Линарович өйрәтә. Чөнки бу елда без мөһим чараларда катнашабыз. Һәр яңалык берникадәр вакыт элек гамәлгә кереп, акрынлап онытылган эшләргә нигезләнә. Укучылар да яңалыкларны дөрес кабул итеп, үзләренә файдалы һәм кирәкле мәгълүмат алып үссеннәр, ватаныбызның ныклы, ышанычлы киләчәген тәшкил итсеннәр иде. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Татмедиа акционерлік жамғияты газеті журналларға язылыштыр арасында бүләкләр уйнату матур гадәткә кірден. Бүләк уйнату ярты еллык сайын, ягъни вакытлы матбугатка язылу төгәлләнгәч үткәрелә. Бүләкләрдә саллы санаторийга юллама, телевизор, тузан суырткыч, планшет, смартфоннар һәм башкалар. Бәрәшбаш авылында яшәүче Миләүшә Хәсәнова бүләк уйнатуда җиләк-җимеш һәм яшелчәләр киптергеч отты. Шул хакта алдагы сюжетта. Миләүшә Хәсәнова Мөслим гимназиясендә эшли. Газета журналларга ярты еллык сайын языла. Бүләк уйнатуда беренче генә тапкыр катнашмый. Бүләк атуыда беренче тапкыр түгел. Бу юлы ул җиләк-җимеш һәм яшелчәләр киптерү җайланмасын откан. 3-4 меңлек кайчагында килеп чыга. Ләкин инде менә мин аны ел дәвамында каплатам бу сумманы. Чөнки анда алар оештырылган конкурсларда катнашам да төрле бүләкләр алам. Бу конкурсларда катнашып бүләк алу теге җайлы гына түгел, бик тырышлык кирәк инде, вакытында эшне җибәрергә кирәк. Һәм менә үзем инде бу Татмедиадан дистәләгән бүләк алганым бар. Аларга бик зур рәхмәт. Һәм инде менә шушы бүләкне, бүген мен җиңеп алган бүләкне алып кайтып тапшырган Мөслим авыллыклар редакциясенә дә зур рәхмәтемне җиткерәм. Уку сүз байлыгын арттыра, грамоталыкны күтәрә, уйларга, фикерләргә өйрәтә. Шуңа әтиәниләргә дә балаларына газета, журналлар алдырырга киңәш итәм ди Миләүшә. Ул туганнарының оныкларына да туган көннәренә подписка бүләк итә икән. Гаилә һәм мәктәп авыллыклары, Көмеш кыңгырау, Салават күпере, Сабантуй журналларына, Мәгариф журналына язылам инде. Һәм инде минем шундый соңгы елларда шундый гадәткә кертеп җибәрдем. Үземнең энесеңелләремә, кичкенә энесеңелләремә туган көннәренә шул Салават күпере журналы квитанциясе белән киләм. Алар инде шатланалар, чөнки алар беләләр, ул журналларның бик кызыклы һәм алар өчен бик файдалы икәнен. Укытучының күп белүе һәр нәрсәдән хәбәрдар булуы кирәк. Өстәмә мәгълүмат бер кайчанда кымачауламый, ә газетада андый информация күп ди Миләүшә. Миләүшә Хәсәнованың хезмәттәше Мөслим гимназиясе китапханәчесе Гөлшат Солтанова да шундый фикердә. Гимназия коллективы авыллыклар газетасына теләп языла. Алар ике төрле язылалар. Почта аша почтальоннарга өйгә килә торган итеп һәм альтернатив подписка. Альтернатив подписканы редакциядан барып алабыз, яки инде редакция хезмәткәрләре юллары төшкәндә үзләре гимназиябызга кертеп чыгалар. Гөлшат ханым да күпләп газета журналлар алдыра һәм хезмәттәшләрен дә яздыра. Ярты еллык сайын гимназия коллективын авыл утлары газетасына яздырып, газеталарны алып кайтып та бирә ул. Мондый ханымнар булганда газетабызда милли телебездә югалмас, иншалла. Китапханәче буларак теләгем, менә шушы балалары булган гаиләләр ярты елга бер тапкыр почтага барып, Көмеш кыңгырау, Ялкын, Сабантуй кебек газет журналларга язылсалар, бик рәхәт, әйбәт булыр иде. Һәм балаларның әзрәк телләре, сөйләм телләре дә шомарыр иде. Уйлау фикерләре һәм инде язганда хаталы язулары да кимер иде. Бүләк уйнатуда катнашу өчен Татмедианың кимендә 2 басмасына, район газетасына һәм бер журналга язылу шарт. Язылу турында квитанция копиясын Казан шәһәре Декабристлар урамы 2нче йорт адресы буенча җибәрергә кирәк. Телефон номерында күрсәтергә онытмагыз. Анысы бүләк аткан очракта сезнең белән элемтәгә керү өчен кирәк. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Озған атнада Müslüm гармония йөгереші исемле халыкара факел эстафетасын кабул итте. Әлеге чара төрле милләт халыкларын бердәмлеккә үзара килешеп, гармониядә яшәргә өндәү идеясе белән үткәрелә. Эстафетаның Идел буе тармагында катнашучы факел йөртүче 10 йөгерешче 8 август көне Бөек Новгород шәһәреннән кузгалып, 19 сентябрьдә Уфа шәһәрендә финишка җитте. Узган җомгада исә эстафетаны мөслимлеләр кабул итте. Факел эстафетасының безнең илебездә үткәрелә башлауына быел 30 ел булды. Волонтер спортчылар факел тотып, Россия буйлап 5000 чакрым тирәсе юл уза. Әлмәт районы аша үтеп, йөгерешчеләр 16 сентябрь көнне районыбыз территориясенә керде. Сарман районы шигендә факел йөртүчеләрне Рябинушка фольклор ансамбле каршы алды. Очень красиво получилось, очень красиво мы их встретили с частушками, с поздравлениями и желаем им дальнейших успехов в этом проекте. Россияның төрле шәһәрләреннән килгән йөгерешчеләр һәрберсе 3 километр ара үтеп Мөслимгә килделәр. Яшьлек спорт сәламәтләндерү комплексына йөрүче балалар кунакларны флешмоб белән каршы алды. Беренче дистанцияны Ларис Бариев һәм аның кызы Елена Бариева үтте. Пушкин урамы буйлап эстафета факелы дистәләгән спортчы егет-кызларыбыз кулында булырга өлгерде. Үзәк мәйданга гармония факелын Азия балалары халыкара ярышларында чыгыш ясаган спортчыларыбыз һәм аларның тренеры Илнар Сәетгалиев алып керде. Токландырайын, шулай куркытып торганы башта шулай күпме кешеләр кырыйндалай торып йөгереп чыгу, факел тотып, йөгереп килгәч, күпме халык белән, кычкырышу белән, шул факел белән килеп җитеп, күпме теләкләр ишетергә. Шараның тантаналы өлешен район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни эшләр буенча урынбасары Марина Бадреттинова ачты. Мәскәүле Денис Лазарев, Смоленск шәһәреннән килгән факел йөртүче 78 яшьлек Светлана Хисаметдинова чыгышы чарада катнашучы һәркемне сокландырды. Самое главное, что происходит здесь, это удивительная, знаете, игра. Игра, которая, наверное, каждый человечек может, живя на свете, если он хочет быть счастливым, играть. Вот эту игру я играю. И хочу, чтобы, знаете, вот, может быть, этой мечтой зажечь как можно больше душ, особенно молодых людей. Вот эти ориентиры нравственности, духовности. И, может быть, наверное, самое главное, напомнить, что мы пришли в этот мир не просто получать максимум удовольствия, эксплуатировать планету, и в смысле, что кто-то за нас что-то сделает. Бегаю эстафету с 95-го года, впервые пробежал по Северному Кавказу, совсем еще молодым человеком. И тогда ситуация была несколько похожа на то, что мы сейчас видим, шли боевые действия. И я увидел, насколько людям дороги дело добра, мира, гармонии, единства. И мы пробегали буквально 200 километров от зоны боевых действий, Нальчик. И на меня произвело большое впечатление, насколько люди откликаются на эти идеи. И с тех пор в моем сердце зажглась эта мечта, и я с этой мечтой с факелом бегаю эстафету. Эстафетаның төп символы булган гармония факелын тотып, һәммә кешегә хыялланырга, истәлеккә фотога төшәргә мөмкинлек тудырылды. Бу чыннан да бу мероприятие, бу эстафета, нык кирәкле эстафета. Бер-беребезне күрәбез, бер-беребезне спортка күп кеше тартыла, шуны күреп. Бер илдә яшәп, күп нидәрдән, шәһәрләрдән килгән кешеләрне күрәбез, алар безне күрәләр. В общем, бер-беребезне якынлаштыра торган мероприятие инде бу. Кулында йөрткән һәр кешенең иң изге теләкләрен үзенә алган, бөтен дөнья халыкларын тынычлыкта яшәргә чакыручы әлеге нәни ялкын мөслимлеләр күңелен әле бик озак җылытыр дип ышанасы килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган шимбәдә Татарстан кроссы спорт бәйрәме үтте, анда мөслимлеләр дә актив катнашты. Яшьлек спорт комплексында узган чарага йөгерү гармониясе халыкара факел эстафетасы командасы да килгән иде. Йөгерешчеләр белән истәлеккә фотога төшәргә дә мөмкин иде. Музыка астында тәмле язып алганнан соң район башлыгы Альберт Хуҗин спорт бәйрәмен ачты. Район башлыгы кросста катнашучыларны, йөгерү гармониясе командасын, гомумән спортны үзәтүчеләрне бәйрәм белән тәбрикләде. Бер яктан пропаганда саулык сәламәтлекне, шулай сау сәламәт булып яшәүне, икенче яктан ул берләштерү бәйрәме. Үзебездә районда киләчәктә дә шулай
Матур гына бергә менә сау һавада матур чаралар үткәребез киләчәктә дә. Халыкара факел эстафетасы командасы капитаны Денис Лазарев үзләре белән таныштырып киткәннән соң район башлыгы Альберт Хуҗинга, башкарма комитет җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдиновага, спорт һәм яшьләр белән эшләү бүлеге җитәкчесе Ишат Япаровка мактау кагазлары һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Йөгерү эстафетасына йөгерү гармониясе белән берлектә район хакимиятендә эшләүчеләр старт бирде. Район байрагын югары күтәреп, һәркем 400 метр дистанцияны йөгереп узды. Өлкәннәр белән бергә дистанцияны мәктәп укучылары да үтте. Без монда мәктәпне гөрүрләнеп, флагларны күтәреп килдек. Бик актив катнашабыз шундый чараларда. Без бик шат. Икенче тапкыр катнашам. Бүтән катнашучыларга уңышлар телим. Сәламәттәндә сәламәт акыл дигән әйтем нигезендә яшәргә тырышабыз, диләр катнашучылар. Барлык оешмаларда бу бәйрәмдә теләп катнашалар. Без дә үзебезнең коллектив белән бу мероприятиедә катнашабыз. Физик күнегүләр ясыйбыз. Җыю йөрү рәвешендә дә катнашабыз. Бассейнда, коенуда да бик теләп йөрибез. Елга бер тапкыр кросста катнашу, спорт белән шөгыльләнү дигән сүз түгел әле. Һәр иртәдә гимнастика ясап, көн саен җыю йөреп, бассейнга барсак, спортка якынаю шул була. Сәламәтлек үзебезгә кирәк бит. Әйдәгез, актив булыйк. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Бүгінгі шулар алда сезнең иманыбызга кайтып тапшыру көтә, бездән аерылмагыз.